Гөлфия Шакирова, ялгыз ана. Güzel yapar okuy. Еш чагында бар да матур. Каян килә бу картлык? Шулай шул, бер кем өчен дә бу картлык түгел шатлык. Кайчандыр йорт гөрләп торган, чырчу бала тавышы, урамга да чыккан бүген шушы йортның сагышы. Кая киткән, ник югалган туган йортның бу яме? Нигә ялгыз әбекәйнең тормышта түгел гаме? Өй күңелсез, яме беткән, бер ягына авышкан, бурынгылар әйтмешли шул, узып булмый язмыштан. Җәен кышытканнар каплый иске йортның тирәсен, кышын ак карның көртләре, анысын кем керәсен? Әби ялгыз, япа ялгыз, берсе дә юк янында, кешегә сөйләп булмастай, ниләр кайный җанында. Балалар үсеп биткәннәр, йорттан чыгып киткәннәр, томан эчендә диярсең, әйтерсең, бу үткәннәр. Бабай үлгән, күптән инде, ул хәзер гүр иясе, аңа бары дуга кылып, тыныч йокла диясе. Балалар дип, йокламыйча үткән төннәр кайдасың? Бүген искә төшерүдән, бүген нинди файдасың? Шулай ялгыз калыр өчен үстердеме аларны? Ни дисең, газиз анасын оныткан балалары? Үстеләр дә таралдылар, кош балалары кебек, ананың газапларына карыйлар кебек, көлеп. Малай хәзер хатынныкы, чыкмый килен сүзеннән, олы малайның эзләре күптән инде күмелгән. Аның 5 ел кайтканы юк, яши диңгез буенда. Аның үз тормышы хәзер, анасы юк уенда. Ош, ялангач булган чаклар, телем 5-кә бүленгән, шул балалар хакына дип барысына тезелгән. Күздә менә начар күрә, башта хәзер әйләнә. Эй, бу уйлар нигә һаман балаларга бәйләнә? Улыма дип, кызыма дип бәйләгән бияләйләр, сыйпый-сыйпый балалар дип үз-үзенә ул сөйләр. Калтыраган кулы белән күз яшьләрен сыпырыр, менә кайтырлар дип йокыдан иртә торыр. Иртән иртүк чәен куяр, ишек алларын урар, аяз булып кояш чыкса, кайтырлар диеп юрар. Дөрес икән, әйтәләр бит, ана күңле балада. Дөрестән дә, баланыкы далада. Әни кирәк түгел хәзер, алар бит дөнья куа, ана йөрәге дарья ул, барлык сагышта сыя. Күршеләргә рәхмәт инде, кирип-чыгып йөриләр, пешкән ризыгын кертәләр, бер дә кыен димиләр. Җәйләрен ничек тә үтә, менә кышларын салкын, өйдә искә, җылы тормый, шуңа күп кирәк утын. Бер көн әби үлеп китте. Бер кем белмәде аны, мәңгелеккә ташлап китте шушы фани дөньяны. 3 көн кермәгән күршеләр, кергәчтен ах иттеләр. Тирә күрше җыелышып, әбекәйне күмделәр. Кычкырып әйтәсе килә, сез нишлисез, балалар? Нигә сез булган чагында ятим кайбер аналар? Ана хакы җирдә ятмый, кайчан булса да төшәр, аның газаплары җаныгызны ут итәр. Онытмыйк без аналарны, ниләр генә булса да, шушы тормыш мәшәкате баштан ашып тулса да. Рәнҗетмәгез аналарны, кайтып хәлен белегез, аларга шифа, дава ул, әни дигән сүзегез. Бу дөньяда без барыбыз бары тик кунак кына, Ходай биргән гомерләрне үткәрик тыйнак кына. Әни бит ул
Изге кеше, ул безгә гомер биргән, тапкан, караган, үстергән, иркә, назыңа төргән. Онытмыйк аналарны, онытмыйк әниләрне, кадерләп әти әнине, үткәрик гомерләрне. Өметсез булмагыз, зинһар, булмагыз сез шәфкатьсез. Югалткачтын, ничек авыр яшәүләре әнисез. Картлык килә һәркемгә дә, аннан юк калучылар, барыбыз да әкрен генә шул якка баручылар. Кадерле дусларым, игътибарыгыз өчен мең рәхмәтләр сезгә. Исән чакта белик кадерләрен әти-әниләребезнең. Әллә рәнҗедеңме миңа әнкәй, каргадыңмы моңсу балаңны, кайтырмын дип сине алдадым да, бүген инде тагын кайтмадым, кайтам дигәч кайтмый калмагыз, әнкәйләрдән рәнҗеш алмагыз, әнкәйләрнең изге теләге мең бәладән саклый аңлагыз. Кайтам диеп әнкәй, кайталмадым, кайтыр юлда мең киртәләр, бу тормышның ялган яңаклары, әллә кайда алып китәләр, кайтам дигәч кайтмый калмагыз, әнкәйләрдән рәнҗеш алмагыз, әнкәйләрнең изге теләге мең бәладән саклый аңлагыз. Ümitlәрең бетеп, көтә, көтә, калды микән нурлы карашым, бәхетемне тапмый шак йөрәгем, каз бәбкәсе кебек адашып, кайтам дигәч кайтмый калмагыз, әнкәйләрдән рәнҗеш алмагыз, әнкәйләрнең изге теләге мең бәладән саклый аңлагыз. Кайтам дигәч кайтмый калмагыз, әнкәйләрдән рәнҗеш алмагыз, әнкәйләрнең изге теләге мең бәладән саклый аңлагыз. Кайтам дигәч кайтмый калмагыз, әнкәйләрдән рәнҗеш алмагыз, әнкәйләрнең изге теләге мең бәладән саклый аңлагыз, мең бәладән саклый аңлагыз, мең бәладән саклый аңлагыз.
Мин кайтырмын.